Тапшыруыбызда матур бәйрәм концертын тулайым хөрмәтле якташыбыз Абубикирова Нәсиха Равил кызына багышларбыз. Бүген ул үзенең 50 яшьлек алтын юбилеен каршылый. Күркәм гомер тантанасы белән ихластан аны тормыш иптәше Шамил, улы Усман, килене Зимфира, оныклары Камилә һәм Айша, кызлары Раилә, кияве Айып, оныклары Азалия һәм Джамилә, кода-кодагылары котлап, иң җылы теләкләрен ирештерәләр. 1971 елның 31 мартында гаиләдә беренче бала һәм беренче онук булып Газиз кешебез туа. Мәктәпне тәмамлап, Евлашева бистәсендә пешекче һөнәрен үзләштерә. Кулына дипломын алган яшь белгеч 1990 елны булачак тормыш иптәше Газиз әтиебез Шамилне очратып, матур гаилә коралар. Үткән елның 10 гыйнварында бергә тормыш буйлап атлап килүләренә дә 30 ел тулды. Бәхетләре булып беренче уллары, нәсел дәвамчылары Усманнары туган. 3 елдан соң кызлары Раилә дә дөньяга аваз салган. Безнең сөекле кешебез бар гомерен безгә багышлаган шәхес. Яраткан хатыным бар көчен, үзенең мәхәббәтен, вакытын безгә, гаиләсенә бүләк итте. Балаларыбызны тәртипле итеп үстерергә тырышты. Бүгенге көндә яраткан оныкларыбызны үстерешергә ярдәм итеп яши. Кадерлем, минем бар эшләгән эшләрем дә синең ярдәмеңдә, синең сабырлыгың аркылы. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Вакытында аңлап, тыңлап, киңәшләреңне биреп, мине ирне ир итеп, балаларыңа Газиз ана, оныкларыңа сөекле әбикай булып яши аласың. Алтыннан да алтынрак кешебез безнең. Без сине бик яратабыз. Уйласам мин узган тормышымны, күз алдыма килә елларым. Рәхмәт сиңа җаным, олы рәхмәт. Синең белән мин бәхетсез булмадым. Бар канатым булып яшә мәңге. Сөю хисең бер дә сүнмәсен. Ишегебезне ачып бер кайчан да өебезгә бәхетсезлек кермәсен. Нинди бәхет тату гаиләдә яшәргә. Анда барысы да бер-берсен яраталар һәм аңлыйлар. Тормышыбызның авыр мизгелләрендә син, кадерлебез, гел таяныш булдың. Сиңа бүген әнкәй 50 яшь. Инде хезмәт һәм якыннарың турында кайгыртып үткән еллар артка кала. Без бик шат синең дөньяда барлыгыңа. Син безнең әниебез булуыңа. Бу сүзләр җаннан килгән сүзләр. Аларны дөресләргә ярамый. Телибез сиңа бүген шундый ук акыллы, ышанычлы булып калуыңны. Бәхет гел синең яныңда булсын. Бу көнне дөньяның барлык кошлары махсус сиңа дип серенада җырласыннар иде. Кадерле кешебез, сиңа ныклы саулык, җан тынычлыгы, бәхетле озын гомер телибез. Кавказ якларындагы кебек сәламәтлек, кавказлылар сыман узак яшә Газизыбыз. Безне юбилейда яхшы кәеф һәм нурлы елмаю белән сөендер. Туган көнең белән яраткан кешебез безнең. Иң кадерле, Газиз кешебез син. Бу буш сүзләр диеп уйлама. Әниләргә сыенып яшәгәннәр бәхетен таба якты дөньяда. Әти белән тигез яшәгез сез. Ничек матур парлар йөргәндә. Шулай бергә каршы алыгыз сез, без сагынып кайтып кергәндә. Гомерең матур уссын әнкәебез, әбекәебез. Кайгы хәсрәт килә күрмәсен. Йөзең һаман аяз, көләч булсын. Күзләреңнең нуры сүнмәсен. Хөрмәтле Нәсиха Равиловна, әни белән дөнья ямьле, тормыш матур дип юкка гына әйтмиләрдер. Шуңа күрә дә балаларыгыз, тормыш иптәшегез, янәшәләрендә сезне йомшак тавышлы, ягымлы, елмаеп торган әниләрен, сөекле хатынын күргәч, күңелләрендә әйтеп бетергесез сөенеч тоялар. Ә бүген исә үзләренең шундый олы мәхәббәт тойгыларын Сәгыйд Гыйбашев башкаруындагы әниемнең туган көне дигән күркәм җыр белән дә тулыландыралар.
борчуларың булган җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнакына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротим, ярар елмаябыр саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротим, ярар елмаябыр саулама. Каушап калган нурлы йөзләреңә ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылмалы син болай да матур, бик күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротим, ярар елмаябыр саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротим, ярар елмаябыр саулама. Күчтәнәчләр белән табын тулды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшәми шулай һаманда. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротим, ярар елмаябыр саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротим, ярар елмаябыр саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротим, ярар елмаябыр саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротим, ярар елмаябыр саулама. Онытмадым ничек иде боротим, ярар елмаябыр саулама. Нәсиха Равил кызы Абубекерованы 50 яшьлек алтын юбилее белән газиз әнисе Фатыма апа, энесе Ринат, тормыш иптәше Әлфия, балалары белән котлап үз теләкләрен юллыйлар. Бүген минем йөрәгем парам, алтындай кадерле кызым, сөекле апабыз юбилеен билгеләп үтә. Ул безнең бик сабыр, тыйнак, кадерледән кадерле, туганлык хисен кадерләп яшәүче, ата-ана хакын хаклаучы бала. Бүгенге көндә бездән аерым яшәсә дә, ул гел хәл белешеп, кунакка кайтып, хәленнән килгән кадәр ярдәм итеп тора. Тормыш иптәше, киявебез белән гаилә коруларына да инде 30 ел тулды. Алар икәү бергә бар авырлыклар аша узып, иңне иңгә куеп гомер кичерәләр. Гомерегез сезнең тигез узсын, безне сөендереп гел яшәгез. Кызыбыз тугач, истә бүгенгедәй нык шатландык гаиләдә. Бар чәчкәдән гүзәл иде, бар янтык тирәемдә. Үскән саен ул үзенең күңеле белән яулады.
Бу дөньяның матурлыгын балабыз бик тиз аңлады. Алда да син кадерлебез, нурга күмелеп яшә. Сөйгән ирең, якыннарың булсын һәр чак янәшә. Я бер Аллам, балабызны сакла бәла хазадан. Сиңа бәхетләр сорыйбыз бары тик бер Алладан. Шатлыкларың артып торсын, иртә таңнан төнгәчә. Хыялларың ашсын иде, ни бары теләгәнчә. Хөрмәтле Нәсиха Равиловна, бәйрәмегезне алда Нияз Залялов башкаруындагы Туган көн дигән җыр дәвам итәр. Бергәләп тыңлый гәле. Dileklerinin üzgülerini salıp güngel türene. Kildeki büyügen kadirli biz senin tugan kenine. Sen biti bizge birgene, bilsen idi iziliple yaratabız yüzüne. Ömürün bulsun bəxtli, bəxtlerin ömürlü. Bilsen idi iziliple yaratabız yüzüne. Ömürün bulsun bəxtli, bəxtlerin ömürlü. Çanda nurlu yüzlerin yüreğinde iyilik. Aman şulay yaşay bilip yaşasıyıp siyinip bəxtine siyinip. Bilsen idi iziliple yaratabız yüzünü. Ömürün bulsun bəxtli, bəxtlerin ömürlü. Bilsen idi iziliple yaratabız yüzünü. Ömürün bulsun bəxtli, bəxtlerin ömürlü. Gürmesin yüzün ey maturdasın. Biz nesinden seni bizden Hıdayım ayırmasın. Salkınlar bağılmasın. Bilsen idi iziliple yaratabız yüzünü. Ömürün bulsun bəxtli, bəxtlerin ömürlü. Bilsen idi iziliple yaratabız yüzünü. Ömürün bulsun bəxtli, bəxtlerin ömürlü. Ömürün bulsun bəxtli, bəxtlerin ömürlü. Bəxtlerin ömürlü. Нәсиха Равил кызы Абубекерованы 50 яшьлек матур юбилее белән ихластан сеңлесе Наҗия, тормыш иптәше Ринат, кызы Гөлсинә, кияве Султан гаиләләре белән котлап, шулай ук җылы назга керәселәре килә. Бу дөньяда безнең өчен иң якты күңелле, сабыр йөрәкле, сөекле Нәсиха апабыз. Исәнлек, саулык сорыйбыз Худайдан сиңа бу көн. Саулыктан Худай айырмый, тормышың булсын бөтен. Кайгыда да, шатлыкта да ярдәмең зур безгә апабыз. Рәхмәт әйтеп матур җырга бүген сине тиңләп калабыз. Котлы булсын, гүзәл булсын барча туган көннәрең. Бәйрәмсез дә шат яшә, нурлы булсын өйләрең. Бүген без сиңа ихластан таза, исәнлеккә төренгән, бәхет эшенә күмелгән гомер телибез. Раббым, киләчәктә дә гаиләңдә тынычлык, эшеңдә уңышлар сине көтсен. Каршыңда бер нинди киртәләр очрамыйча, булган хыял максатларың барып ирешергә язсын. Бер карыннан апам туып үстек, тик син миннән бик әз алдарак. Бер әнкәйнең сөтен имеп үстек, тик син миннән бик әз йылгыррак. Әнкәемә рәхмәт апа бирде, сиңа сеңел бирде бер йылак. Бәләкәйдән мине карап йөрттең, әле дә син миңа күз кылак. Шат-шут килеш сугышкан чакларның көлкеләре җитә бүгенгә. Синең арттан тыпырдашып үскән сабый чаклар килә күңелгә. Хылык кыяфәтләр айрылса да, тамырларда бер ук канага.
Минем күңел сине сагынганда, синең йөрәк сеңлем дип кага. Рәхмәт сиңа, ни булса да мине үзең кебек якын күргәнгә. Әнкәемә рәхмәт, сиңа сеңел, миңа шундый апа биргәнгә. Рәхмәт апам, бу дөньяга туган өчен, ата-анага михырбанлы бала булган өчен, балаларны бала итеп, туганнарны туган итеп күргән өчен. Рәхмәт сиңа яши белеп яшәгән өчен, кайгы хәсрәт, авырлыкны җиңә алган өчен, кирәк чакта гафу итә белгән өчен, авыр чакта ярдәм кулы сузган өчен. Рәхмәт апам, әни кебек булган өчен, аның кебек чын йөрәктән яратканың өчен, кола җәеп, якын итеп каршы алган өчен, без яшьләргә үрнәк була белгән өчен. Киләчәктә якты тормыш, сәламәтлек, бул бәхетле, озак яшә зинһар өчен. Кадерле Нәсиха Равиловна, һәр вакытта да шулай якын кешеләрегез, туган кардәшләрегез тарафыннан хөрмәт сүзләре ишетеп яшәгез. Матур, сөекле һәм бәхетле булыгыз. Ә хәзер якыннарыгызның музыкаль бүләген тыңларга чакырабыз. Ул Эльвира Измайлова башкаруындагы «Апама» дигән матур җыр булыр. Бәхетле булыгыз. Апаемның туган көне көтелеймін шын күңелдән. Киләчәк дигән уйлары кабул булсын бүгеннән. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Без бер тамырның гөлләре, син бик тә якын миңа. Озын гомер сәламәтлек теләп каламын сиңа. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Туганлыкның кадерен белеп, яши кенә гөрләшеп, аш серләрен урталарга салып бергә серләшеп. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Җырлап торсын күңеле. Күп санлы туганнар булу үзе бәхет. Менә сезне дә, хөрмәтле Нәсиха Равиловна, бәхетле кешеләр арасыннан дип санап була. Чөнки бар туган апаларыгыз бергә җыелып, аерым сәлам хаты язганнар. Елда кабатланып килсә дә, бу бәйрәмне барыбер адам баласы көтеп ала. Уйламый шул ахрысы, һәр яңа бәйрәм әкренләп олыгайтканын. Ләкин сиңа ничә яшьләр генә булса да, син, якыныбыз, һаман шундый ук матур, актив,
тынычлык белмәс, эш сөйшән, яп-яшь булып каласың. Рөхсәт ит сине матур юбилеең белән котлап, алыга таба да алышын малыңны теләргә. Шундый ук ачык шат булып кал. Туганлыкны, кардәшлекне белеп яшәвең өчен зур рәхмәт сиңа. Моның әҗер саваплары ике дөнья бәхетенә дә ирештерер үзеңне сеңлебез. Кардәшебезнең бәйрәме, асыл туган көн җитте. Туган авылыннан аңа ялкынлы сәлам китте. Онытмадык бәйрәмеңне, менә котларга булдык. Теләкләрне сайлаганда зур бер бәхәскә тулдык. Барысы да бар шикелле, күзләр генә тимәсен. Бәхеткәеңне күпсенеп кайгы җиле исмәсен. Бел, дөньяның бер көнлеген, гомерләр бик тиз үтә. Шуңа күңел кардәшләрнең күрешкәннәрен көтә. Килеп җит туганнар янына, рәхәтләнеп утырыйк, күңелдәге эш-серләрне бушатышып тутырыйк. Шын күңелдән телибез без, бәхетле бул көн сайын. Күрешергә, очрашырга ешрак тап сеңлем җаен. Кадерле Нәсиха Равилевна, якыннарыгыз юллаган бар теләкләргә без дә рәхәтләнеп кушылабыз. Һәм тапшыруыбызда махсус сезгә дип җыр яңгыратабыз. Аны Гөлшат Арсланова башкарыр. Бәхетле булыгыз. Сөйләшеп тә бетмәс, көн түгел төн җитмәс. Әйтәсе сүзләрем күңелемнән китмәс. Аңмарда уянам, уянам, уйланам. Туганым сине барга, шатланам, куанам. Туганлык җепләре Истәлем түрендә яктыра күңелем. Син килсәң өемә, киңәшләрең кирәк, тормышымда терәк. Туганым син безгә, Ходай биргән бүләк. Туганлык җепләре, күренмәс җепләр ул. Байлыгы